بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام سيدنا على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Hörmətli əzizin qardaşlar, mənə kiçkinə gənə şığış yasab şuşa yazmanı yazdırığa bulduk sizin için, barabız için. Mənə muhterem əzizin qardaşlar, Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem özünün bir hadis şerifində ite, Müslüman kişisəgə g'ilim alı bişikdən alıb ləhədkə qədər tiyiş buldu di. Yani biz cemaat biləbiz, əgər də bizning g'ilimimiz say bolsa, bilimimiz ez bolsa, bu dünyada yalğışlıqlarını köp jibərəbiz. Ya günahlarının, yalğışlıqlarının qılığının bir səbəbi o g'ilimimiz bulma səbəblə. Biznesdə bolsun, əgər də sen kurs dollarını bilməsən, iqtisatını bilməsən, ekonomikanı bilməsən, senin şəxsi işməkər olub işləvində fayda bulmay, əgər senin işin oңuşlu bulmayacaq. Şulay oxutuşu olub işləybizmə, bağlar bağçasında tərbiyəçi olub işləybizmə, biz türlü forumlarga kvalifikasiyonu көтеру boyunca ниндидер bir уку йортларына йөрибез, үзебезнең квалификацияны, тәҗрибәбезне туплыйбыз, күтәрәбез, гыйлемебезне, белебезне. Төрле өлкәдә һәр вакытта белем кирәк. Әмма ләкин шушы дөньяның хуҗасы, йортның хуҗасы булган Аллаһ субхана ва тааля турында без нәрсә беләбез? Аллаһ субхана ва тааля кайда? Ул нинди? Бездән нәрсә таләп итә? Җәннәт һәм җәһәннәм нинди? Бармы? Ничек ышанырга була бу хакта? Менә шушындый һәм башка безне күреп борчыган күп сораулар турында җәмәгать безнең бик битәле, бик каты гыйлемебез сай күпләребезнең. Менә шушы нисбәттән җәмәгать мин сезнең барыбызны да үзебезнең Лаиш районы Усат бистәсенең Ихлас мәчетендә һәр четверг көне, һәр пәнҗешәмбе көне 19 сәгатьтә башланучы үзебезнең дини лекцияларыбызга, дәресләребезгә чакырып калам. Бүген көндә Аллаһ субхана ва тааляның исем сыйфатларын өйрәнәбез. Аның хакында мәгълүмат туплыйбыз. Аның рәхимле һәм шәфкатьле, гөнаһларны гафу итүче турында икәнен без беләбез. Шуңа күрә мөхтәрәм газизин кардәшләребез, бу дөньяда адәм баласының иң күп җиңүе, иң зур җиңүе нинди дигән вакытта күпләребез беләдер. Һәр беребезнең иң зур җиңүе ул адәм баласының үзе җиңә алуы. Расулыбыз саллаллаху алейхи ва саллям үзенең сахабалары белән бер җихадтан кайткан вакытта, сугыштан кайтып кергәч, әйтте Расулыбыз саллаллаху алейхи ва саллям, инде кичкенә җихадтан кайттык, Аллаһ юлында, кырда, басуда сугыштан кайтканнар, яраланып, хәлсезләнеп, Расулыбыз саллаллаху алейхи ва саллям әйтә, кичкенә җихадтан кайттык, хәзер зур җихадка керешәбез ди. Сахабалар сорыйлар, я Расулаллах, ник шушы сугышта кичкенә җихад булгач, нәрсә соң ул зур җихад, я Расулулла дигәч, Расулыбыз саллаллаху алейхи ва саллям әйтте, ул адәм баласының нәфсе белән көрәшүе диде. Үзеңне җиңеп, телевизор артыннан, тәмле, ризыклы өстәлләр артыннан үзеңнең нәфсеңне җыеп мәчеткә гыйлем алырга килү җәмәгать, ул зур сугыш кырында җихад кылудан да тагын да зуррак җихад. Тагын да олорак сугыш. Шуңа күрә гыйлем һәрбер өчен бик мөһим. Аллаһ субхана ва тааляның әле мөмкинлекләре булганда, мәчет ишекләребез ачык булганда, әле военный самолетлар очмый, урамнарыбызда танклар йөрми, Аллаһ субхана ва тааля үзе сакласын. Бу бит җәмәгать зур нигъмәт, гыйлем алу, өйрәнү, белү, шуның белән күтәреләбез, чистарылабыз, аңлыйбыз, иманыбыз, тәкъвалыгыбыз арта. Әгәр дә без шуны күрмәсәк бит, Аллаһ субхана ва тааля бирүче дә, шулай ук алучы да. Биргән нигъмәтен ул алырга да мөмкин. Коръән битләребез әле аятлар белән, сүзләр белән тулы булганда, китапларыбыз, мәдрәсәләребез, мәчетләребез булганда, эшләп торганда, гыйлем алырга ашыксак иде һәрберебездә. Саламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуху.